إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bütün галәмнәрне юктан бар кылып тәрбияләп итүче Аллаһы Субханаху Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмд, сәнәләребез булса иде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән кемнедер туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Һәм шулай ук әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән кемнедер адаштырса, аны һичбер кем дә туры юлга күндерә алмас. Шаһадат китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм Мухаммад бин Абдулла аның кылы һәм илчеседер. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Аллаһның киң рәхмәте белән ошбу көнне, җомга көнне, мөбарәк көнне без монда җыелдык. Һәм Аллаһ Тәгалә һәрберебезнең гөнаһларыбызны кичерсә иде, кылган изге гамәлләрне, ва гыйбадәтләрне үзенең киң рәхмәте белән калдырдан кылса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, көч турында. Менә без еш күбрәк инде иратлар көч турында сөйләшәбез. Ә нәрсә соң ул көч? Сила русча әйтмешли. Ул көчле, ул сөйли ала. Тегесе көчле, ул байлы дип әйтә кемдер. Нәрсә соң ул? Көч, җәмәгать. Тәннең көчле булуымы? Тән көчлегеме? Бәлки. Әгәр дә җегет спортзалда шөгыльләнеп, тырышып, гер күтәреп, көрәшеп, әлбәттә үзен тәнен әзерли икән, әлбәттә ул көчле. Әлбәттә аның көче бар. Физик ягыннан дип әйтәбез. Аның тән көчлеге бардыр бәлки. Әмма ләкин әгәр дә ул залим булса, әгәр дә ул мыскыл итсә, әгәр дә ул кешеләрне рәнҗетсә, ул көчме ул? Әгәр дә ул үзеннән зәгыйфьләрен аларга зыян китерсә, ул көч буламы ул, җәмәгать? Әгәр дә ул масаеп китсә, тәкәбберләнеп, мин көчле булгач, минем хакым минем дип әйтсә, ул көчме ул? Әлбәттә көч түгел, җәмәгать. Ул зәгыйфлек. Кыюлыкмы? Кыюлык. Храбрость дип әйтәбез. Кыю. Карагыз анарга. Машалла, бер нәрсә курыкмый. Бөтенесен сөйли, бөтенесен әйтә. Бу кыюлыкмы? Әгәр дә аның сүзе аркасында, аның шундый кыюлык гамәл аркасында кешеләр, халык әгәр дә зыян күрсә, әгәр дә аның сәбәп аркасында кемдер хәсрәт кичерер, ул кыюлыкмы? Без яратабыз, ана каран инде, машалла, бер нәрсә курыкмый. Тегесе курка, тегесе курыкмый әйтә. Әмма ләкин ул җаваплы кешеме ул? Ул мәс'ул кешеме ул? Ул алга карап сүзләрен әйтәме, шамалап сөйлиме ул? Әллә аның сүзләр артыннан аның ниндидер проблемалар килә?
Шуңа күрә, әлбәттә, кыюлыкта ул көч түгел җәмәгать. Күбрәк ул зәгыйфьлек булырга мөмкин. Гыйлем төгәл көч инде кемдер әйтер. Гыйлемле булу. Син бит гыйлем бар. Димәк, син көчле. Субханалла. Син файда китәргә тиешсең, әмма әгәр дә ул үзенең гыйлеме белән зыян китерә икән, әгәр дә ул тәҗрибәсез, җәмәгать гыйлем тәҗрибәсез, ул гыйлем түгел ул. Ул теория. Әгәр дә ул укыган китапны, әмма ләкин тормышка кертмәгән аны, әгәр дә ул күпмедер хәдисләр, аятлар ятлаган икән, әмма ләкин аның холыкта гыйлем күренми икән, әгәр дә ул тормышта үзенең алган теорияны кулланмый икән, җәмәгать ул гыйлем түгел. Ул көч түгел җәмәгать. Әгәр дә ул әле шул үзенең гөнаһларын, үзенең кимчелекләрен теге дәлилләр табып аклана икән, субханалла. Әлбәттә, бу куркыныч хәл. Алла сакласын. Шуңа күрә гыйлем дә бәлки көч түгел җәмәгать. Гыйлем зәгыйфьлек булырга мөмкин. Матур сөйләү сәләте. Машалла. Кара ничек матур сөйли. Моның көче бар. Көче бар аның. Матур сөйли ул. Әмма ләкин матур сөйләп, без беләбез, матур сөйләү җәмәгать ул сихыр. Әгәр дә ул шулай матур сөйләп кешене җәлеп итә икән, әгәр дә ул үз нәфесенә ияртә икән, адаштыра икән, Алла сакласын. Бу бик куркыныч хәл. Матур сөйләп кешене алдаса, матур сөйләп кешегә зыян китерсә, бу көч дип әйтә алмыйсың. Бу зәгыйфьлек. Байлык. Байлык инде көч. Кемдер әйтер? Кара, ул бай. Любой вопрос решает. Вообще әйтмәшле. Юк, җәмәгать. Алла сакласын. Әгәр дә аның байлыгы аңа файда китерми, әгәр дә ул шул байлык аркасында гөнаһка чумды, нәфескә бирелде, әгәр дә ул шул байлык аркасында үзен калганнарыннан өстен күрә, әгәр дә ул тәкәбберле һәм зыян китерә, бу көч түгел, бу зәгыйфьлек. Кемдер әйтер, балаларның, ягъни гаиләдә балаларның күп булу ул көч дип әйтә. Көч 5, 6, 7 бала бар аның. Менә ул көч. Кемдер әйтер, иншалла. Әмма әгәр дә шул балалар анага хәсрәт китерсәләр, әгәр дә ул шул балалардан игелекне күрмәсә, зыян гына кичерсә, бу көчмесең бу. Анысы да көч түгел. Менә җәмәгать узган атнада булдым төрмәдә, юк, бу атнада булдым төрмәдә, кирип чыктык. Әлхәмдүлилләh, Аллага шөкер, тәҗрибә бар. Моңа хәтле күп еллар мин төрмәләргә җирдем, наркология булсынмы, изолятор булсынмы. Бу юлы узак бармыйча тордым. Безнең бар мәс'ул җаваплы кеше Файни хәзрәтебез, ул гел йөри атна саен. Бу өлкә безнең эшли дигән сүз инде. Әмма ләкин үзем күптән кермәдем дә, кирдем менә. Һәм аларның арасында анда төрле инде. Җегетләр, әлбәттә, кемдер инде утырып аннан соң намазга басты, кемдер инде моңа хәтле намазда иде. Әмма ләкин шул мәчеттә бер җәмәгать җыела, 10-15 кәрдәш шунда намазлар укыйлар, тырышалар, гыйлем алалар. Аларның арасыннан берсе миңа килеп, хәзрәт, помнишь меня, ди? Помнишь? Мин моңа карыйм, аның йөзе таныш. Әмма ләкин Төбәкамада яшәгәч инде һәрбер безнең йөзләребез танышлай бит инде. Бу әйтә, мин теге җегет, ди.
Син минем белән шулай сөйләшкәнең, булай сөйләшкәнеңде. Искә төште бу. 5 ел утыра инде ха. 5 ел утыра. Тагын 1 ел калды ди. Әйтәм, тукта, син мәчеткә йөргәнсең бит. Әйе ди. Ничек син шулай мәйтәм? Сорамадым инде. Нәрсәгә син монда утырасың дип. Әйтте ул миңа, я связался с плохой компанией ди. Намазда булган. Безнең лагерьләрдә катнашкан. Менә кардәшебез төрмәдә утыра. Ни кызганыч. Ни кызганыч җәмәгать. Нәрсә булды? Әнисе әлбәттә хәсрәт кичерә. Әнисе әлбәттә хәсрәт кичерә. Шуңа күрәбез. Аллага шөкер йөрибез. Безнең балалар алар. Безнең балалар. Әйтә алмыйсың син ул синең, минем түгел, теге абзыйның, теге апаның дип. Алай әйтә алмыйсың. Әгәр дә ул кардәш, әгәр дә аның әти-әнисе намазда, әгәр дә ул үзе гыйбадәттә, ничек син аны әйтә аласың безнең бала түгел дип? Ул төрмәдә. Ул төрмәдә җәмәгать. Шуңа күрә Алла сакласын. Күп балаларым бар дип масаеп җиреп, ул да зәгыйфлек җәмәгать, көч түгел инде. Әмма ләкин нәрсәсең ул көч? Нәрсәсең ул көч? Кайчакта еш алдаланабыз, шулай бит инде. Ә көч җәмәгать ул таквалык. Таквалык. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: Инна акрамакум индаллаһи атқакум. Иң хәерлегез, сезнең арагызда иң хәерлегез Аллаһ каршында ул таква булганы. Ягъни Аллаһтан, Аллаһның ачуыннан курку, Аллаһның газабыннан курку җәмәгать. Менә шул көч. Гынахлардан ерак булу. Менә шул көч җәмәгать. Хискә, нәфескә бирелмичә акыллы булу, шул көч җәмәгать. Җиңел түгел. Җиңел түгел үзеңне тотарга. Кайчан сиңа кемдер начар сүз әйтә, кайчан сиңа кемдер ниндидер зыян китерә, ул вакытта үзеңне сабыр итеп тотарга җәмәгать, ул бигрәк тә җиңел түгел. Шуңа күрә сабырлык, түзем булу җәмәгать, менә шул көч. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Лейсал шадиду бисур'ати, иннамал шадиду аллази ямлику нафсаху инда ал'адаби." Көчле, ул көчле тәнле кеше түгел. Ул көрәштә җиңүче түгел. Көчле ул үзенең нәфесен тыеп, ачуын тыючы. Менә шул кеше, ул көчле. Һәм әлбәттә көч. Көч ул кайчан син үзеңне торгызасың тахаҗудка. Кайчан син үзеңне мәҗбүр итәсең нәфил уразага керергә. Менә шул көч. Һәм ураза тотканда шул ук сабыр итәргә. Ураза тотканда үзеңне матур итеп тотарга, әдәпле, әхлаклы булырга, үзгәрергә. Менә бу көч җәмәгать. Кем үзен үзгәртте әле менә? Карагыз әле үзләрегезгә. Менә мәчеткә йөри башладың син. Менә син кардәшләр белән аралаша башладың. Нәрсәдер өйрәнәсең, нәрсәдер ятлыйсың, кабатлыйсың, әмма син үзеңнең нәфесеңне үзгәрттеңме син? Әллә шулай ук йөрисеңме? Әллә шулай ук син тәгәзрәк күпертеп сөйләшәсең, гайбәт сөйлисең, нәфескә бирелеп? Алла сакласын җәмәгать, үз өстендә эшләү җәмәгать. Менә шул көч кирәк, шунда кирәк көч. Әмма ләкин шул ук тән көчлеге көчтә булырга мөмкин. Әйе, син көчле тәнең белән дә көчле булырга мөмкинсең, кайчан, әгәр дә син әлбәттә әдәп, әхлакны. Әгәр дә син көчле була торып, тыйнак булсаң, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям нинди көчле булды, субханалла. Көрәшче булды, әмма ләкин тыйнак булды. Тыйнак булды. Үзен калганнардан өстән куймады.
Хәтта шулай килә, мисал өчен бер кыз кул килеп, аны кулдан алып китә иде, аңа ярдәм кирәк булганда. Теге масаеп түгел, барып ярдәм итә иде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Кыл булсынмы ул, ярдәмче булсынмы ул, гади кеше булсынмы ул? Шуңа күрә тән көчлегең белән дә син файда китерә аласың. Әгәр дә син шул кешең белән зәгыйфны яклыйсың, әгәр дә син, әйтәм бит, шул кешең белән син файда китерәсең. Файда китерәсең. Кыю, без әйттек, булу көчтә, зәгыйфлектә. Кайчан син көчле? Кыю буларак, храбрость дип әйтәбез. Кайчан син акыл белән, хикмәт белән урынында, вакытында дөрес, хак сүз әйтәсең син. Һәм аны әйткәч, калганнары зыян күрми. Калганнары аннан соң ниндидер афәт кичерми. Вакытында дөрес сүз әйтү, хикмәт белән, ниндидер дөрес гамәл кылу. Шул кыюлык, җәмәгать. Шул кыюлык. Гыйлем алып булсын, Гарабстаннан кайтасыңмы син? Бездә генә гыйлем аласыңмы син? Әмма ләкин эш урыныңа, җәмәгать, кайтып, тәҗрибәне өйрәнеп, гади халык белән аралашып, аларның проблемаларын белеп, шын хәлне белеп, тәҗрибәне өйрәнеп, әле синнән сораганда, син фәтва, ягъни җавап биргәндә дә син җавап бирмичә торасың. Син киләчәкне карыйсың. Җавап бирсәм, нәрсә булып бетер? Бөтен белгәнне сөйләргә түгел. Әмма хикмәт белән, киләчәген күреп, һәм файдалы, күптән эшли торган, тәҗрибәле кешеләр белән киңәшләшеп, кенә син үзеңнең гыйлемеңне бирә башлыйсың син. Менә ул вакытта ул гыйлем файдалы гыйлем булачак, җәмәгать. Кайчан синең гыйлем файда китерә? Кайчан синең гыйлем белән халык, кешеләр файдалана, үзенең тормышларында, гаиләләрендә, иншалла, һәм инде әлбәттә эштә каядыр. Шуңа күрә гыйлем белән дә әлбәттә файда китерергә була. Матур сөйләргә. Шул сыйфатны без әйтеп киттек, җәмәгать. Аның белән гөнаһ кылырга була. Әмма ләкин матур сүзең белән дә файда китерергә була. Әгәр дә син үзеңнең сәләтеңне дәватта кулланасың, Аллаһка өндисең, яхшылыкка өндисең, начарлыктан тыясың. Хикмәт белән, уд'у иля сабили раббика бил хикмати вал мау'идатил хасана. Аллаһ юлына хикмәт белән, матур сүз белән өндәгез ди Аллаһ субхана тәала. Шуңа күрә, әгәр дә Аллаһ биргән икән сиңа шундый сәләт, матур сөйли аласың икән, Аллаһ юлында шуны куллан һәм файдалы бул. Шулык менә узган фаҗигаларны әйтик. Ни кызганыч, ни куркыныч хәл булды, җәмәгать. Әмма ләкин шуның балаларны югалткан әти әниләренә, туганнарына сүзләрне табып, тынычландыру, ул үзе бер сәләт. Алла сакласын, җәмәгать, беркем дә әйтә алмый. Беркем дә имин түгел. Кибет булсынмы ул, торговый центр булсынмы ул. Без бөтенесебез җирибез, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә, әгәр дә кардәшең синең, достың синең ниндидер сынау кичерә,
аңа йомшак сүзләр табып, аны тынычландыру җәмәгать. Ул үзе бер изгелек. Бу үзе бер көч. Шуңа күрә мату сөйләп динебезгә файда китерү әлбәттә бу көч җәмәгать. Байлыгың, дәрәҗәң, шул байлыгыңны әгәр дә син дөрес юлда куллансаң, закат чыгарып, мохтаҗларга ярдәм итеп, төрле изге гамәлләрдә катнашып, менә күрәсез, мәчетләрдә гел ремонт туктамый җәмәгать. Кая гына кермәсәң дә, бөтен район күләмендә, хәтта менә инде төзелдек инде, Аллага шөкер. Яңа мәчет дип әйтсәк кенә, каядыр суага башлый. Каядыр ниндидер кимчелек килеп чыга. Бу Аллаһ йортлары җәмәгать. Аларда күп кеше йөри, файдалана, һәм ләкин алар тузалар, субханаллах. Алар тузалар. Аның суы да ага, аның электрика да. Шуңа күрә әйтәм бит, шунда үзеңнең өлешеңне кертү, әлбәттә, ул Аллаһ юлында файда китерү. Менә шунда синең көчең. Менә шунда әгәр дә син Аллаһ ризалыгы өчен күпмедер байлыгыңны сарыф итсәң, әгәр дә син үзең табасың мохтаҗларны җәмәгать, ни кызганыч менә бу минбәрдән әйтергә бик теләгем юк иде. Әмма ләкин әйтәсем килә, бар безнең арабызда мохтаҗлар җәмәгать. Бар, реаль, чын мохтаҗлар. Күп бала, хатын бер үзе, 2-3 эштә эшли торганнар. Гарипләр, күзләре күрми, аяклары йөрми торган. Без садака теләсә кемгә бирәбез җәмәгать. Теләсә кемгә, уйламыйча да. Кая куллана ул аны. Сез аңлыйсыз кем турында мин сөйлим җәмәгать. Мин аларны үзем аларга барып әйтә идем, әйдәгез, керик мәчеткә, намаз укыйк, әйдәгез. Заявление язырсыз. Безнең коллегия бар, комиссия бар безнең, апалар безнең хәтта җири, мохтаҗларга өйләренә карый, нинди хәлдә алар яшиләр. Ярдәм итербез. Юк, кирәкми аларга коллегия җәмәгать. Аларга кирәкми комиссия. Аларга монда хәзер кирәк аларга. Аларга мәчеттә кирәкми, намазда кирәкми, субханаллах. Әмма ләкин аларның артыннан машина килә. Һәм алып китә каядыр. Шуңа күрә сезнең садакаларыгыз өчен без җавап бирәбез җәмәгать. Кемгә, нинди кулга ирешә ул? Ничек куллана ул? Шуңа күрә уйлап гамәл кылыгыз, ярама. Уйлап, кемгә бирәсең? Кем ул? Ул шулай яши. Алла сакласын. Шуңа күрә безнең исемлек бар. Анда төрле кешеләр бар аларның арасында. Шул исемлектә. Шуңа күрә Салимҗан хәзрәт безнең шул социальный отдел закат бүлеге дип әйтәбез. Аңа килеп, телисең икән ярдәм итәргә, менә реальный ярдәм ит. Чын мохтаҗга. Үзең барасың, үзең күрәсең шул кешене. Бу бик җитди мәсьәлә, гафу итегез, шуны әйттем инде. Шуңа күрә байлыгыңны әлбәттә син әгәр дә дөрес юлда куллансаң, ул көч булачак җәмәгать. Әгәр дә кемнедер син тәрбияләсәң, һәм ул акчаң өчен гөнаһка китсә, әлбәттә ул зәгыйфлек җәмәгать. Шулай ук зур гаиләң, шулай ук күп балалар, әгәр дә син сабыр итеп, бөтен үзеңнең көчеңне, борчылуыңны, дуаларыңны, сәбәпләрне, аларның дини, әхлаки тәрбиясенә кертсәң син, иншалла бу көч була. Иншалла бу балалардан акыллы, иманлы кешеләр чыгыр җәмәгать. Иншалла. Монда да көч. Сиңа пенсия кирәкми? Ух, пенсия кирәк бит. Тегендә урнашам, монда урнашам. Булам ул пенсия юкмы? Нәрсә турында уйлыйсың син? Синең пенсияң, синең балаларың. Синең пенсияң, синең кайчандыр биргән тәрбия. Шуңа күрә җәмәгать, бу бик җитди мәсьәлә. Мин сезгә әйттем,
узган җомгаларда да мин һәр форсат белән кулланырмын иншалла. Чөнки безнең максат ул акыллы, иманлы, файдалы буын. Әгәр дә без бүген балаларны тәрбияләмәсәк, иртәгә без күрербез. Нинди генә син акыллы булма, нинди генә сакал үстермә, нинди генә матур яулык каплама, әгәр дә син үзеңне балаңа тәэсир итә алмыйсың, әгәр дә аңа син әйтә алмыйсың, иртәгә син нәрсә көтәсең, җәмәгать? Нәрсә көтәсең син иртәгә? Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен ниятләребез изге булсын. Гафу итегез. Хәзрәт инде хәзер шулай җомгаларда әйтеп китә үзен сүзен. Шулай бит инде. Чөнки без ихласта балаларны җыябыз, укытабыз, тырышабыз. Һәм инде әлбәттә реаль хәлне күрәбез. Күрәбез ничек шул балаларның гаиләләрендә нинди хәлләр анда. Без аны күрәбез җәмәгать. Әмма ләкин без тырышырбыз һәм киләчәктә дә. Һәм быел без инде безнең максат хыял дип әйтәм инде, ләкин Аллаһ Тәгалә ачучы, Аллаһ Тәгалә юлларны ача. Без хыялланабыз шул ихлас үзәгендә, менә бу җәйге дини, әхлакый, тәрбияле шундый ялларны шунда уздырырга дип. Шуңа күрә хәзер анда зур стройка башладык. Тәрәзәләрне ачтырырга кирәк. Бүлмәләрне ясарга кирәк. Балалар өчен урамда чыксаң, урамда яхшы, файдалы площадка булырга тиеш. Уйлап карагыз, җәмәгать, менә сезнең арагызда кем анда барып килгән бар? Беренчедән. Менә барып килегез әле сез. Көндез 5-6 яшьлек кызлар әбит. Менә бүген көнне 100 ятлылар. 100. Коръәннән. Уйлап карагыз. Bir ел эчендә менә бу 20, хәзер инде 30 кызларыбыз, машалла. Шуңа күрә бу җәмәгать, бу безнең көчебез иншалла. Әгәр дә без аларны дини яктан да тәрбияләсәк, һәм рухи яктан тәрбияләсәк, һәм инде әлбәттә менә шул ял иттереп спорт ягыннан да иншалла ул безнең киләчәгебез булачак. Шуңа күрә менә хәзер аста куйдык махсус тартма, шундый бер индәү дип әйтәбез, индәү шундый бер күрерсез инде чыкканда. Аллаһ ризалыгы өчен үзегезнең өлешләрен шунда кертегез. Эш күп җәмәгать, вакытыбыз әз. Иншалла Рамазаннан соң безнең беренче поток дип әйтәбез инде, беренче төркем балаларыбыз шунда керергә тиеш. Һәм гыйлем алырга тиеш. Һәм җәй буе җәмәгать, анда безнең шундый яллар эшләргә тиеш. Һәр сезнең оныгыгыз шунда килеп, гыйлем алып, тәрбияләнергә тиеш. Һәм иншалла син качан үзеңне оныгың белән чәй ичеп утырганда, әгәр дә ул сиңа хәерле сүзләрне әйтсә, дуаларны, ятлаган сүрәләрне әгәр дә сиңа кабатлап сөйләсә, менә шунда күрәсең син киләчәген. Шуңа күрә әйдәгез катнашык җәмәгать, Аллаһ ризалыгы өчен. Әйтәм бит, безнең көчебез ул киләсе буын. Әйе, без инде, машалла, Аллаһның киң рәхмәте белән килдек монда мәчеткә. Кем кая булды, кем кая җирде, субханалла. Кем нинди гөнаһлар кылды, әмма ләкин без Аллаһның рәхмәте белән монда без җәһилиятны, гөнаһларның начарлыгын беләбез. Бу диннең тәмен без, аның кадерен беләбез җәмәгать. Балалар белми. Балалар белми. Алар бәләкәй чактан намазда. Алар белми нәрсә ул исерек кеше. Аллаһка шөкер, бер яктан, икенче яктан шул хәтле куркыныч җәмәгать. Менә генә хәбәрләр килде. Сакаллы әтисе, ялыклы әнисе җырлап утыра.
малайы исерек кайткан игене. Субханаллах. Каян бу? Нинди хәл бу? Шуңа күрә бездән күп нәрсә тора, җәмәгать. Бездән күп нәрсә тора. Һәм үзебез көчле булыйк. Балаларыбыз да көчле булсын. Дөреслектә көч ул иманлы, таквалы, файдалы без тәрбияләгән буында. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum min kulli dhanb.